Біздің де Россельхозбанк акционерлік жамғияты юридик затларға федерал ярдәмдә шаралары бойынша инде біздің шул коронавирус пандемиясы башланган вакыттан ук чыккан кредитный каникулы дигән условие инде безнең. Әгәр дә монда пострадавший отрасларга кагылган юридик затларга монда кредитлары булса 6 айга чаклы отсрочка бирү мөмкинлеге бар иде. Ләкин безнең монда автономиялы офисында андый организациялар юк инде, шуңа бездән моны куллана алмадылар. Икенчесе инде кредит на заработную плату, монсы 6 айга шулай 0% белән зарплата түләргә кредит алырга була иде. Моны 6 айга или 31 декабрьгә чаклы шул зарплата түләргә инде. 1 елга чаклы алып була, 6 айда инде 0% була годовых, аннан соң 4% годовых белән. Менә шулай ук Айзат Зинурович әйтеп киткәнчә, ул алган кредитны на возобновление деятельности монсы, шулай ук зарплатага һәм налоглар түләргә монсы базовый ставкасы 2%. Моның условиясы бар инде, әгәр дә предприятие численность работников на 90%-тан кимитмәсә, моны дәүләт бөтен килеш субсидияләп итә инде. 1 апрельдә каралачак инде шул периодта азаймаган булса, эшләүче кешеләр моны процентында шул биргән кредитында дәүләт бөтен килеш каплый. Һәм шулай реструктуризация кредиты бар, монсы инде булган кредитларны шулай 6 айга чаклы күпмедер өлешен яки отсрочкага, яки озынайтып була инде шулай. Монсы инде безнең юридик затларга, физик затларга да биргән. Физик затларга инде безнең шулай дәүләт тарафыннан субсидиясе итә торган 2 кредит бар. Берсе сельская ипотека, 2,7% белән 25 елга кадәр бирелә, начальник 10%. Икенчесе потребительский кредит 3%-тан 5%-га кадәр, монсы 5 елга кадәр бирелә инде. Потребительский кредиты ремонт ясарга була, жилой домга инде, яки фатирга, авыл җирлегендә ут кертергә, су кертергә, газ кертергә, канализация ясарга була. Сельский ипотекасы инде фатир яки йорт сатып алырга һәм шулай квадратный организация аркылы йорт төзергә була инде. Шул безнең берничә физик зат шулай ук реструктуризация кредит белән кулланды инде физик затларның 6 айга чаклы шулай ук.